Ширатта актуаль әңгәмә сәхифәсе. Сүзне коллегам Гөлназ Ибрахимовға бирәм. Ағымдағы елның 3 октябрінен 13 октябріне қадар газета журналларға язылу декадасы бара. Декада барышында язылу үзенчәлекләре, ташламалар һәм башка сорауларга җавап бирү өчен без студиябезгә Татмедиа акционерлар җәмгыятенең пиар директоры Ләйсән Сафинны чакырдык. Ләйсән, исәнмесез? Хәерле иртәләр. Бүгенге көндә Татмедиада күпме газета журнал чыга? Барлыгаларның саны газеталар турында сүз бара. Бүгенге көндә 98. Бу район басмалары да, шулай ук республика газеталары хакында да сүз бара. Алар бүгенге көндә 4 телдә чыга: татар, рус, чуаш һәм удмурт телләрендә. Алардан кала әле безнең республика күләмендә чыга торган 17 журналыбыз бар. Алар төрле аудиторияга юнәлтелгән һәм билгеле, менә шушы көннәрдә аларга язылу инде бара. Әлеге декада вакытында нинди ташламалар алып була һәм күпме күләмдә? 13%-ка хәтле ташламалар бара. Алар менә шушы көннәр 3 октябрьдә инде старт алды. 13-нә хәтле булачак. Ягъни 14 көнне кызганыч, ләкин инде шушы льготалы бәяләр буенча язылу мөмкинлеге булмаячак. Шуңа күрә газета журналларга язылучылар, аларны яратып укучылар 13-нә хәтле менә шундый мөмкинлекне кулдан ычкындырмасын инде. Ләйсән, син инде үзеңдә Татмедиада эшләүче кеше буларак матбугатны өеңә яздырып аласыңмы һәм ниндиләре? Әлбәттә яздырып алам. Бу нигездә журналлар, чөнки минем кичкенә балам бар һәм мин аның өчен Салават күпер журналын бик яратып укыйбыз без. Балага 5 яшь тула менә тиздән. Без инде ай сайын әлеге журналны көтеп алабыз, чөнки ул үзенә күрә шундый бер уенга әйләнеп китә. Журнал билгеле бер көндә алына һәм яңадан ие кайтканда көн сайын инде подъездга керүгә ул инде яңадан тикшереп карыйк әле почта тартмасын, бәлки Зилә апа яңадан миңа журнал җибәргәндер ди. Чөнки чыннан да журнал бүгенге көндә теге мәгълүмат алучы гына түгел, балалар өчен ул мәсәлән бик яхшы интерактив уен. Анда аның махсус ябыштыргычлары да бар, аның видеолары да йөкләнгән. Шушы журналга QR-кодлар аша һәм без аларны карап татарча хәрефләр өйрәнәбез, соннар өйрәнәбез, җырлар җырлыйбыз. Безнең әле бүгенге көндә Аллага шөкер Татарстанда укучыларыбыз бик күп. Аларның саны теге бик күп кими дип әйтә алмыйбыз. Газета журналларга гомум тиражлар кимеп барса да, ләкин Татарстан әле укый торган регионнар рәтендә. Ләйсән, һәр газета журналының битендә үз аудиториясе бар. Һәм менә әлеге аудитория белән сез аралашасызмы һәм нинди форматта? Әйе, аралашабыз һәм бүгенге көндә алдагы елларда булган вазгыятьне истә тотып, билгеле кешеләрнең бик күп күрешәсе, аралашасы килә, чөнки бик озак кына вакыт дәвамында без ие бикләнеп утырдык. Шуңа күрә инде менә былтырдан алып без даими рәвештә үзебезнең укучылар белән һәрбер редакция аерым бер очрашулар үткәреп тора. Журналларның мәсәлән презентациялары була ай сайын. Ягъни без үзебезнең укучыбыз белән күрешеп, алардан менә шундый русча әйткәндә обратная связь, фидбэк алып, алар нәрсә укырга тели, алар журнал битләрендә нәрсә күрергә тели, нинди мәгълүмат кирәк аларга дигән менә шундый сорауларга да хәтта җавап табабыз. Аннан кала билгеле фокус группалар, төрле социаль сораштырулар форматында бик киң кулланыла бездә һәм әйткәнемчә менә балалар журналлары нәниләр белән, хатын-кызлар журналы хатын-кызлар белән, яшьләр журналы яшьләр белән күрешеп, аралашып торырга тиеш һәм бүгенге көндә менә андый шундый кызыклы форматлар бар. Бүгенге көндә без мәгълүматны әлбәттә инде үзебезнең интернеттан, смартфоннардан беренче очракта кирип укыйбыз, Ләйсән. Менә интернеттан да укып була бит мәгълүматны, нигә газета журналларга язылып торырга диючеләргә синең фикереңне ишетәсе килә? Газета журналлар инде күптән яңалык җиткерү форматы түгел. Бу яшерен батырын түгел, чөнки без гаджетларда, социаль челтәрләрдә 1 минут, 2 минут эчендә кайдыр җирнең, илнең башка ноктасында булган яңалыкны укый алабыз һәм шуңа күрә дә безнең һәрбер редакциянең барлык социаль челтәрләрдә дә үзләренең аккаунтлары бар. Ансы һәм сайтлары бар, ансы мәгълүмат җиткерер өчен, яңалык җиткерер өчен. А газета, журнал, басма вариант ул бүгенге көндә чыннан да яңалык җиткерми. Ул уникаль сайтта чыкмаган, социаль челтәрләрдә күренмәгән мәгълүматны җиткерү өчен. Мисал өчен бүгенге көндә бик популяр булган storytelling форматы, нәкъ менә газеталарда һәм менә шундый басма вариантта ул бик рәхәтләнеп укыла, ул озынрак текст булуга карамастан, ул чыннан да бик популяр. Ләйсән, менә газета журналларга почта аша язылганда килмәү очраклары да бар икән. Менә бу вакытта сезгә мөрәҗәгать итәргәме? Андый очраклар кызганыч, ләкин бик күп һәм ул яшайганнан яшая бара. Бу беренче чиратта почта хезмәткәрләренең бик түбән хезмәт хакы алуында һәм
хәтта яшерен батырын түгел, безнең Татарстанда да бик күп авылларда гомумән почтальоннар юк. Һәм шуңа күрә без бүгенге көндә әлеге проблемалар хакында беләбез, һәм хәтта районнарда беренчедән үзе безнең район редакцияләре алар инде тулайын бер кибет форматында эшли, аннан барып алырга мөмкин, чөнки язуның бит әле альтернативный подписка дигән варианты да бар, ягъни син мәсәлән яздырып аласың һәм редакциягә барып алу мөмкинлеге. Беренчедән оларак бүген вәкилләре өчен бу бик кулай, аларның бераз гына аралашу мөмкинлеге дә туа. Икенчедән аның бәя ягыннан да ул түбәнрәк. Шуңа күрә менә шундый альтернатив язылу мөмкинлеге дә бар һәм әгәр дә инде чынлап та почта хезмәте аша сезнең газета журналларыгыз, сез яздырган басмалар өегезгә килеп җитми икән, иң беренче чиратта шушы редакцияларга шалтыратып әйтегез, хәбәр итегез. Әгәр дә кеше үзе теләгән басманы яздырган икән, аның өчен акча түләгән икән, демәк ул вакытында әлеге басманы кулына алып укырга тиеш. Һәм менә әйтәсем килә, почта аша гына язылу мөмкин түгел бит әле бүгенге көндә. Почта аша һәм онлайн вариантта да язылу мөмкинлеге бар. Шуңа күрә Татмедиа сайтына кирип, тизрәк теге почтада чират торганчы, дип әйтәм. Аны бер почта китерәчәк. Ләкин менә язылу моментында менә шундый кулайрак вариант та бар. Аны инде күбесенчә яшьрәк аудитория ярата, чөнки эш урыннан я булмаса каядыр чыгып китмичә, телефоннан, смартфоннан гына тиз генә йөкләп, аны түләп, менә шулай подписка оформлять итү мөмкинлеге дә бар. Ләйсән, эшегездә зур уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә кунакта Татмедиа акционерлар җәмгыятенең PR директоры Ләйсән Сафина булды. Исегезгә төшерәм, газета журналларга язылу 13 октябрьгә кадәр дәвам итә, соңга калмагыз.